TV. Әгәр сез тәмле сүзе урынына ешрак туклыклы дигән сүзне кулланасыз икән, димәк сез картаясыз. Һәммәгезнең дә мәңге яшь булып калуын теләп Татмуз ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруын башлыйбыз. Һәм дуслар, бүгенге безнең кунакларыбыз белән инде таныш булыгыз. Сез аларны безнең телеканал аша баручы тапшырулардан бик яхшы беләсез. Эстрадабыз йолдызлары, мәңге яшь йөрәкле, Ике йөрәк, ике Мәскәү җегете, диджей Радик, Радик Яруллин һәм Айрат Сафин. Сәлам, сәлам. Сәлам җегетләр, сәлам, сәлам, сәлам. Ва галәйкем әссәлам. Чакырганыгыз өчен. Ни хәлләрегез бар, исән-сау килеп җиттегезме? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Менә бишенче көн уже э, Бишенче көн. Казанда. Казанда ятасыз. Чыгыш ясыйбыз, э, съемкаларга киләбез, радио эфирларда, Ой, Татар ой, ой. радиосында, ТМТВ каналларында. Булдырасыз сез җегетләр. Я, Килгәнсез күреп торам, әлбәттә, берәр бүләк алып килдегезме соң? Бер бүләк булса да, җитә, икегезгә бер бүләк булса да бармы? Әйе, бар бүләк, бүләк, безнең зур бүләк. Компакт диск, менә. Минем сольный компакт диск Мин татар дигән альбом. Айрат тоже Мин алып килгән и машинада таксида калган. Әйе. Мин iPhone, iPhone бүләк итмим, но җыр алып килде. Җыр алып килдем ди. Ай, яра. Юк, айфоны яхшырак булыр иде, бирсәң. Ну, монда күреп торам, Айрат Сафин да бар. Әйе, монда. Аның белән дуэт. Дуэтлар. Дуэтлар әле берәү генә түгел, хәтта ки. Егетләр, бүләк өчен зур рәхмәт, без аны бик күренекле урынга куербыз. Менә шулай иттереп, һәм инде тапшыруыбызны башлап җибәрербез. Я, җегетләр, тапшыруыбызның э, шарты белән дә таныштырып узыйм сезне. Әлбәттә, безнең тапшыруны караганыгыз бардыр инде, шулай бит? Әлбәттә. Әлбәттә. Димәк, менә бирелгән менә бу ризыклардан, монда яшелчәләрдән, җиләк-җимешләре дә бар дип әйтик инде. Э, тавык ите, апельсин, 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 менә шулардан һәм иң мөһиме, бүген сезнең өчен без коржлар әзерләп куйдык. Гадәти булмаган ризык булсын өчен берәр бәлкем торт ясарсыз дип. Э, маршмеллоу да бар инде ул. Маршмеллоу дип әйтәбез, безнеңчә зефир инде ул, гадәти, әйе. Менә шулардан. Күп ул, күп бездә. Әле бер капчык менә монда ята. Алырсың. Нәрсәдер әзерләргә кирәк булачак. Мәскәүдән китердек специальный коржлар. Да, анда пешердек. Пешердек. Яхшы. Шулай мени? Минем редактор әйткән, без сатып алдык дип яхшы яра. Так, әйе, коржлар. Алардан хәзер торт эшлибез. Торт эшлисез. Торт. Мастика Мастика белән инде ясала. Әле мастика. Һәм менә маршмеллоу специально сатып алдык. Торт өчен. Ул безнең эш Бәлкем тавыкны да сез сатып алгансыздыр әле монда. Юк, без аны суйдык. Килгәндә самолетта. Вообще без теге ни Без вообще яхшы без бездә мишәр каны бар бераз. Бармы? Ярты. Ничек бераз гына? Ярты? Миндә ярты. Литр. Анда бер литр. 60 процент. 60%. Ярар. И безгә килешә, ну, шундый казыларны тотырга без аны кылабыз, конечно. Мин уйлаган идем инде казылык китерерләр бүген бер капчык дип менә хәтле кулда. Китерде. Теге утанга вот. Ләкин инде китергәннәр 5 көн казанда яталар, таратып бетергәннәр. Миңа шуның берсе дә Дөресен калмаган. әйткәндә, да, китердек, но ашап бетердек. Рәхмәт. Монда теге ни, ат. Да. Ә, ат Аның сыймады. өчен, Ат сыймады. Аның өчен ат, атны суярга кирәк. Ну, сездә Баулар. пычакларыгыз үткәрмәгән. Көнләнмәгән. Баулар юк. Баулар юк. әйе. Отпадает, Табабыз без да, да, сезгә да. бау. Поэтому идея отпадает. Ярар, димәк, Торт. пешерәсез торт. Торт. Да. Малой крови обойдемся. Әйе, торт тавыклы буламы, маршмеллоулы булачак, мастика белән. Һәм бик Тавыклы инде була. тавыклы торт җәмәгать. Тавык. Ашамад. Ашамадыгызмы? Тавык белән. Тавыклы тортлар да ашыйсы көннәр бар икән әле. Һәм сез икегезгә берәү булачакмы әллә ул? Без э, бергә пешерәбез тортны. Сез бүген көрәшмисез бер-берегез белән. Юк. Безнең монда концепция буенча сез бер-берегез белән сугышырга, көрәшергә тиеш Ну, монда идегез. уже билгеле кем. Җиңәчәк. Бу Мин. Первый раунд. Минеке ике. торт ярар. Ә берәр төрле салат. Әйдә тортны син ә, пешер. Син алайса бик каты мастикалар белән сөйләгәч. Мин Ясыйм, яратам. ә? Ә син берәр салат. Э, Миндә фирменный рецепт бар. Мин э, эшкәртәм э, салатны ясыйм. Тавыктан. Апельсин белән. Хәзер күрәсең. Күрәсез. Күп булсын ул, яме безнең коллектив зур. Зуррак савытка ясарсың. Сөйләштекме? Я, җегетләр. Димәк, җегетләр, мин сезгә беренче чиратта уңышлар теләп калам. Икенче чиратта сезгә ярдәмгә киләчәк. Андый-мондый нәрсәдер кыздырырга кирәк булса, нәрсәдер пешерергә кирәк булса, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп табалар, алар бездә берничә, бар кечкенә кәчтрүлләре, андый-мондый нәрсә пешерергә кирәк булса, зуррак табалары да бар, барысы да бар. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә һәм уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Кибетләре һәрхәлдә Кукмарада бар, Казанда бар. Мәскәүдә ничектер хәлләр чыгабыз Мәскәү. Әле булыр инде. Әйе. Мәскәү аудиториясенә дә Алла бирсә, менә бу табалар белән Казанда Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан һәм Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Киләсез, аласыз, рәхәтләнеп сез инде интернеттан заказ биреп Мәскәүгә дә сезгә китереп бирәләр. Өйдә бар шундый. Бармы? Да, яхшы, бик яхшы. Миндә Ул әллә бит- юк. Әлегә Не юк. Только таба, ул бит әлдә головной убор. Әйе. Бу синең головной убор дигәнең бүген бик матур. Әйе. Урнашкан сез баша. Ну, Мәскәүләр, Мәскәүләр. Нигә җегетләр күп сөйләшеп эш бармый? Сез берәрсе эшли башлагыз. Күп сүз. Әйе, үзегез беләсез, Күп чүп сүз. Эшләргә кирәк, нәрсәдер әзерләргә, дә син тортка кереш. Менә анда бик матур бер тәлинкә бар, кирәк булса, әйме? Әйе, Менә шул тәлинкәгә син төзә аласың ул коржларыңны. Кемдер безгә моның белән бик матур тәмле торт алып килгән, калды ул бездә тәлинкәсе. Синеке булсын. Так, Так, ә син мин кисәм Син? тавыкны. тавык кисәсең. Я, җегетләр, сез бездә беренче тапкыр, шулай бит. Сезнең биография турында инде безнең телевизион тамашачылар бик хәбәрдар түгел. Шуны әйтә алам, Айрат ул Мәскәүдә туган. Мәскәү егете. Менә чын Мәскәү егете җәмәгать. А! А, Радик Мәскәүдә үскән. Айрат та үскән Мәскәүдә. Үзбәктә. Әйе, икегез дә юк. Тугач үскән инде ул анда. Әйе. Мин әле, ә син тууын инде каядыр Мин тудым Мәскәүдә. Түбән Новгород. Мәскәүдә. Юк, юк. Мин Мәскәү. Чын Мәскәү җегетләр икесе. Шуңа Эй, күрә- Аллам. Шуңа Нәрсә күрә бар инде бездә татар теле бераз аксый. Әлбәттә, әлбәттә. Сизелә җегетләр, әйтмәсәгез дә анысы. Рәхмәт. Так. Ну шулай да гаиләдә Шулай татарча була. сөйләшәләрме сездә, юкмы? Әтиләр, әниләрегез белән ничек сөйләшәсез? Әлбәттә. Бездә бит берсәк Менә сез мишәрчә сөйләшегез. Мишәрчә. Сөйләшегез, ярый, ярый бит, әйе. Минем- да. Әнем Да, Ц. Өйдә Казан телендә Цыкылдап сөйләшә. сөйләшегез. Әдәби Ц телендә. әйтсәбез. Минем әнием Казанныкы, әтием Нижгар татары, мишәре. Шуңа күрә миндә буталган Тел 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 иде. А, алар үзара татарча Үзара, сөйләшәләрме? да, әни Казан телендә, әти Нижгар Мишәр телендә, телендә. мишәр телендә. Минеке монда вообще буталыш, буталыш. Яртысы болай, яртысы болай, уртада Мәскәүнеке. Шулай бит. Әле инглиз телен дә яхшы беләсеңдер. Ну, особо яхшы Инглиз белмим. телен яхшырак но беләсең, татар теленә путешествовать яратам. Да. Мин вообще 14 яшькә авыруга сөйләшмәдем татарча. Белмәдем дә. Хәтлеме? Да. И балакай. Кая тоттылар соң Шулай. сине? Шулай? Өйдә дә сөйләшмәделәр инде. Ну, сөйләштеләр инде, ну, шулай инде, как бы. Шуңа, ә сез җырлап сөйләштегез. Җырлап сөйләшкәндә яхшырак килеп чыга. Җырлап сөйләшәбез. Стараемся. Өйдә теге өйдә өйдә уянгач, хәерле иртәни. Син миңа чәй ясадыңмы? Ясадым, ясадым, улым. Кил әйдә утырып чәй эч. Менә шулайрак. Егетләр шундый күңелле сезнең белән. Радик, син нигә сөяге белән кисәсең? Сөягеннән Салат арынып. тәмлерәк була. Тәм Мин сөяк белән яратам. Салатны сөяк белән. Әйе. Салатка сөякле тавык Юк, салаты. мин аны отдельно куям. Итне отдельно, салатны. Мин Мәскәүләрнең беләдер инде кыланырга Сочныйрак була, яратканнарын. Ну, моны сочный. хәтле кыланганнарын белмиде. Юк, сөяк беләнме? Әйе. Кирәк Юк, түгел. мин бутамыйм аны аларны. А, сөяген аерым куясың. Әйе. сөяк. Салат янында. Ребрышкалар белән. Сарык түгел бит ул аның Юк, ребрышкаларын. мен, ну, позвоночниклар белән, ярый. Шулай тәмле. Ай, күптән әйтергә инде аны Петросянның оныклары дип. Ярый кисәм алай, алай булса. Да, тарелка. Ярар, тәлинкә кирәк булмады сиңа. Аңладым, аңладым. Ярар, ярар. Әле ничек бар шулай эшләгез, җегетләр. Айрат, син озак карап торасыңмы бу нигә, коржикларга? Син Хәзер бераз инде. эшлисеңме, нәрсә кирәк? Хәзер безгә крем кирәк эшләп куярга. Крем. Безнең әзер крем дә бар бит менә анда. Безнең монда әзер Да, крем бар. хәзер Син өчен бутыйбыз. махсус әзерләп куйдым. Менә шу. Салабыз шул савытка. Ага. Моны ясаганың бармы бер тапкыр? Ясадым. Күренеп тора, Радикның Эше бара, Әйе, а? Аллага бара. шөкер. бу тавык эшкәртү буенча ул Әйе. Салабыз. Әйтмим сүзен. Әйе. Сметанны салабыз. Әшмәтәнне салабыз да. Берсәк. Шулай. Берсәк яра. Кашык бармы? Кашык булмаган ди бездә кашыклар күп. Куймаганнармы әллә сиңа кашык? Так. Ничек Мәскәү җегетенә кашык куймаска, ә? Ә? Ярар. Каян сезнең менә гомумән ярар. Аңлашылды, Мәскәүдә э, тудыгыз, үстегез, укыдыгыз. Э, сезнең танышып китү каян булды? Гомумән, сез бер-берегезне яшьтән үк беләсезме? Яисә берәр төрле э, Радик бит инде күптәннән клубларда диджей шулай дип башлаган кеше бит син, әйеме? Әйе. Иҗатыңны шулай башладың. Шулай. Дискотекаларда уйнап, MC ролендә. Мин школда, школда тотындым. Минеке вообще 8 яшеннән алып хәтле музыкальный школа, школда. Музыкаль мәктәпкә йөргән фортепиано буенча. Фортепиано буенча продюсерга укыдым. 8 яшьтән үк. Ну, аның арты инде. Матвиенкода. Рок-лицей Красный химик продюсерга. Үзәгендә. Бетердем. Аннары уже күчтем Российская академия музыки имени Гнесиных. Син аны укып бетердеңме инде? Әйе. Укып бетереп, диплом алдың? Да, ул миңа кирәкми. Кирәкми? Нигә? Укымага, ни өчен укыдым дип үкенәсең инде хәзер? Юк, это полезный институт оказался. Ну, связьлар анда күп була. Кадр анда кереп китәргә. Кемдер ишегенә тибеп керергә, әйме, шулай иттереп. Әйе, шулай. Ну, мәсәлән, кемне беләсең менә? Чисто, чисто Танылган, больше. Рәсәй күләм танылган. Моның өчен больше. Да, ну бездә. Понты өчен инде. Мәскәүдә понты кирәк бит инде. Конечно, бөтен җирдә кирәк. Бер бер класста укыдым, Крис Паркер белән, да? Крис Паркер кем Крис ул? Паркер ул европейский диджей, иң популяр. Вот, беләсең бәлкидер, вот скрипкада бар бер саундтрек. Мин скрипкада Ванесса Майны беләм. Симфони, Симфони 2011 бер трек бар. Так. Популяр. Ул бөтен Европада, бөтен Шуның белән бергә ул. Шарында да, радиоларда, хит-парадларда әйләнде. Ул җегет кая яшисең хәзер? Ул яши хәзер Мәскәүдә. Вообще ул Израильнең, Израильдән килгән. Без аның белән укыдык һәм аның белән бездә бар бер совместная композиция. Мин синеке түгел, миндә бар. Бар иде җыр. Тыңлады. Мин синеке түгел. И без аның белән перевод ясадык англия телендә. И в общем, җыр. Хәзер синең җырыңны Әйе, англия бөтен Ингланд тыңлый, Америка тыңлый. Мин синеке түгел, син минеке түгел. Англия телендә. Love's crying in the rain, don't you feel my pain? Э, rain, яңгыр турында монда, синеке турында түгел. Тексты башка. Текст башка, да. Алай да, алай да. Процесс пошел. Ну, дивидендлары киләме, бөтен кешене шундый сорау кылсыннар. Ярар. Конечно. Дивидендлары. Фатирны алдым. Шул трек яздырып. Менә җәмәгать. Мәскәүдә фатир аласыгыз килсә, берәр яздырасыз да бетте. Фатир сезнеке. Менә фонайт, Шулай кирәк. Менә шуларда. Бездә болай җырлап кына булмый ул сиңа. Һей, кара урманнарга гына кереп. Монда фефе кирәк менә шундыйрак. Шулай бит, Айрат? Шулай, шулай. Синең иҗат юлың кайчан башланды? Минем иҗат юлым башланды инде Айкай төркемендә. Ничәнче ел иде? Нәрсә дигән төркем? Ойкай. Ойкай, Мәскәүдә җитәкчесе бездә Роза Хабибуллина, Хабибуллина артисты. Роза Анда без таныштык. Сәбәтова түгелме теге? Кем әле? Сабитова. Юк, Алла сакласын. Җитәкчесе Роза Сабитова түгел идеме? Трэш. Әйе. Инде рәтте җырларга, сәхнәгә, сәхнәгә чыгарга инде ул мине сәхнәгә чыгарды. Роза апа. Нинди җыр белән чыктың сәхнәгә иң беренче? Беренче җыр Картайм әләнкәй. Менә нинди җырга кирәк. Һей, минеке түгел түгел. Картайм әләнкәй. Шул җыр белән чыктым. Аннан инде Нәрсә белән кердең аннан соң кайсы җыр белән? Ну, инде зур сәхнәгә бастым, Яшә җирдә. Әйе. Да, шул җыр өчен Айратка бирделәр. Алтын Барс премиясе лауреаты. Әйе, өч мәртәбә. Әйе, өч мәртәбә. Ул җырларны башкарып, әле анда бик матур клиплар куеп. Да, төшердек Нижгар якларында. Якларында, Рыбич авылында. Минем әтиемнең авылында. Рыбушкина. Мин киләсе килә такая работа. Монда сорау биргән оныттым, син сметан белән кремны бутадың да бергә? Да. Ә бу крем димме? Крем. Кремны һәм Крем. Крем. Хәзер сылап чыгасың йомырка. Сулап чыгам, да, это самый пока легкий процесс. Ә, күреп торам, әй бик. Да, пока. Ишәнмисең, күреп торам. Кашык тотып эшләү теге көрәк тотып эшләү түгел. Кирәк булса аның коржиклары да бар әнә. Җитә, җитмәсә яме. Менә ул коржикларын да без сиңа бирергә мөмкинбез. Пока кәрәкми. Кирәк? Ә, кәрәкми. Аларда кәрәк яисә кәрәкми диләр, җәмәгать. Мишәрләрдә мин Кәрәкми. Кәрәкми. Кәрәкми, әйе. Бәрсәк көтеп торабыз да рекламага китәчәкбез. Аңарчы сорау бирәсем килә. Менә сезнең танышу кайда булды, ничек булды, ничек күрештегез, табыштыгыз менә бер-берегез белән һәм инде эшләп киттегез. Кайсыгыз кыскача сөйли? Менә ул хәзер сәхнәгә менде. Син теге син минеке түгел җырладың анда. Кайдыр очраштыгыз, кайда, ничек булды ул? Дискотека Без, үзе килде. Бер төркемдә идек. А, шул ук. Әйде. Ай. әйе. Анда без таныштык. И, ну, Син әйттең, так, минем продюсерлык белемем бар, мин синең продюсерым. Без бит башта шулай дип белдек сине. Аның продюсеры дип чыктың. Юк, беренчедән мин диджей булып чыктым. Ну, ансы аңлашылды. Айратка килгәндә дип. Вот, монда куеп тор. Юк, Айрат белән Дөрес без түгелме? Менә ул ничектер- тарихны сөйләгез әле. Ничектер ненавязчиво булып чыкты. Бөтен егетләр Айкай төркемендә, ну, сольный карьераларга как бы Тартыла башладылар. Әйе. Вот. Ну, Айратныкы, видимо, иң озын кулы иде. Как ничек әйтергә. В общем, желаниясе бар иде. Күбрәк Чыгар өчен, Шулай бер- җырлар өчен. Әйе, да, мин анарда күрдем вот стремление, ну, Теләк, омтылыш, Теләкле. потенциал. да, потенциал, ну и кеше вроде ничего, карап торам. Ничава кеше син. Шулай инде. Аның белән җайлы эшләргә. Сүзне тыңлый, вакытында килә. Ну, аның ул гына түгел, вообще, беренчедән кеше булырга тиеш порядочный. Вот, порядочный кеше булса, аның белән аны, ну, төзәтергә кайдыр була, лепить итәргә нәрсәдер, да, Ага. что-то өйрәтергә, өйрәтергә. Каеш белән бераз. Да, Ук. профессионаллар була, алар белән җиңелрәк, ләкин алар начар кешеләр булса, нишләргә? Әгәр дә инде борыннары күтәрелгән булса, Да, алар нишләргә? белән Да. алар белән бернишләп тә булмый әвәләп. Да. Айратныкы яхшы голос, теге вакытта инде ул иде. Ә хәзер? Бархат, бархатны. Ә Хәзер тагы да яхшырак, опыт керә, практика. Вот. Ну, бөтенесе яхшы, бездә малайлар җырладылар. Ну, Айратныкы вот тагы плюслар иде. Бар иде инде. Яхшы, шулай иттереп сез бергә эшли башладыгыз. Бу ничәнче ел иде? 2000 дә беләм инде. 11, наверное. 2010, 2011. 12-ндә, А, да. без инде премия алдык. Алтын Барс Алтын премиясенә Барс. ия булды. Безнең Айрат Сафин. Значит, 2010-нчы. 10 еллар. Ярар, аңлашылды, җегетләр. Һәм инде бүгенге көнгә кадәр сез бергә-бергә эшләп киләсез, шулай бит? Һәм инде сезнең уртак проектларыгыз да барлыкка килде. Менә, әлбәттә, ул концертлар. Алар турында без бераз гына сымрак сөйләшербез. Радик, син әйдә менә бу табада тавыкны кыздыра башла, сөякләрсез генә, яме? Вот. Миңа су алып бир. Сиңа су кирәк. Су нәрсә кирәк әле? Һәм су җитәме сиңа? Җитә, без әле мышмалыны әле, Ә, эретеп алабыз. эретеп алабыз. Аннан инде мастика эшлибез. Мастика эшлибез, җәмәгать. Да. Да, мастика эшлибез. Болар барысы да рекламадан соң, ә хәзергә Татмус ТВ каналында тәмле көрәшебездә реклама башта яндырырга кирәк. Дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта Айрат Сафин һәм дә Радик Яруллин, диджей Радик. Диджей Радик, Мәскәү кунаклары, ниһаять, ярты сәгать тураган тавыкны кыздыра башладык. Бераз тоз салып җибәрсәң була, әз генә тоз. Әз генә тоз. Һәм менә монда, менә Айрат Сафиннан лайф хак җәмәгать. Менә әгәр дә сез Бездә монда мастика значит, ясыйбыз. Мастика эрегән, әле монда куябыз, әле пудра белән хәзер Заны. мастика Без ясыйбыз. сәлне җәмәгать, Юнас, без сәлне бик яхшы итеп сөрттек. Идән чүпрәкләре белән. Пудрасын кая? Аңламады бугай. Ярар, юморны аңламады. Пудра. Пудра менә монда. Пудра кирәк ди. Бу җәмәгать он түгел, бу пудра. А, это не то, подожди. Яхшымы? Шулай, Әйбәт. бер белән, бер белән. Әйбәт, пудра. Мәскәү, Мәскәү пудрасы. Мәскәү пудрасы. Әйе. Опа. Радик, ну күренеп тора син. Так, әле Син профи. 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 Әйе. Әле моны алабыз да, монда куябыз. Куябызмы? Да, сулы бит ул. Так. Себерергә кирәк була. Себерергә? Аларда аларда себерергә, сөртергә дигән сүз ул, шуңа бер дөрес аңлагыз. Димәк, менә монда эшләсәк ничек була? Куясыңмы шунда? Да, не, надо вытереть просто. Вы... А, төртергә кирәк бит инде. Сөртергә. Мин әле уйлаган идем, шунда куясыңмы дип. Все, вот шулай. Кайнар. Менә әле монда куябыз. И булган. Нәрсә эшлисең син моның белән? Менә монда пудра бирсәк. Бераз салабызмы? Да, салабыз бирсәк пудра. Бераз. Каян өйрәндең син мондый берне? Белмим инде, ничектер шулай. Сездә бит анда Мәскәүдә бар оста торт пешерүче, беләсезме сез? Ренат исемле. Азгамов. Ренат Азгамов. Әйе. Вообще, да? Мастер. Мастер. Сез аның белән танышмы? Юк. Ну, без аның белән бер передачада катнаштык. Бер передача дигәндә? Передачада. Давай поженимся, давай. Син конкурент ему? Ул миңа? Юк, мин арга конкурент. Син аңа конкурент. Димәк, давай поженимся тапшыруында чынлап та каян килеп эләкте синең? Нигә бардың синең? Кызык өчен, пиар өчен әйт инде әйдә хәзер. Ярый. Юк, чын күңелдән. Чын күңелдән. Үз ярымны табам дип. Юк инде. Миңа чыктылар продюсерлар Первый каналда. Константин Эрнест үзе шалтыраткан. Эрнест. Юк, анда күп заместительлар, конечно. Әйе, әлбәттә. Вот, чыктылар миңа шулай, шулай, Ксения Сабитова передачага, передачага сезне чакырабыз. Әйе. Шалтыратты. Син башта карадың, так, күрсәтегез әле фотосын. Ярар. Радик, без сиңа 1 миллион түлибез. А, ярар, тогда барам, ярар. Мин ишеткәч, что мине сайлыйлар, мин сразу как бы, ну, задний ход бирдем, отказался. Аннарысын, икенчесе... Ә, анда билгелеме инде кем сайлаячагы да? Юк, анда әйттеләр, что Роза Сабитова безне сайлый. Вот, мин сразу же, ну, как бы, әйттем, что миңа кирәкми, я в этом не участвую. Вот если мин сайлыйм, барам, барам. Аннары икенче продюсер шалтыратты миңа, уже истәрәк. Бу продюсер исемдәге продюсер. Туда-сюда, Радик, сезнең өчен ул бит пиар яхшы була, туда-сюда. Вот, давай, инде ничек булса, инде договоримся. Ну, 500 мең дигән икән. 500 тәңкә. Секунда өчен. Әйе. В общем, ну, анда тоже булмады, чыкмады. Аннан соң? Аннан соң тагы да Ой, озак булган бу. Главный продюсер. Инде Эрнстның турыдан-туры замы шалтырата. Нигә Роза үзе шалтыратмады соң? Белмим. Миңа төрле условияләрне как бы әйттеләр, мин как бы встречный условияләрне как бы әйттем дә. Да, әйттем дә куйдым, да. Миңа мәтәм җырым. Айрат Сафин җырларга тиеш обязательно. Айрат Сафинга икенче, бишенче алтын барс. Ага, да. Миңа рөхсәт бирделәр җырларга Первый каналда. Минем өчен яхшы пиар. Синең заказларың артып киттеме аннан соң? Әйе. Бик яхшы киттеләр. Бик яхшы китте заказлар, Да, пиар яхшы булды. Син квартираны аңарчы алган идең, аннан соң? Анда икенчене алдым. Анда икенче квартира. Анда Айрат Сафинга алып бирдем. Так. Вот, ничектер шулай. Шулай килеп чыкты. Әйе. Пиар өчен. Ярар. Мин әйтмәдем сезгә. Мин сезгә әйтмәдем, сез ишетмәдегез. Яхшы шоу программа. Рәхмәт, Радик, рәхмәт. Айрат. Синнән сорыйсым килә. Менә Алтын Барс алдың син. Тормышың ничек үзгәрде синең? Алтын Барс алгач, инде бу 2012 елда булып чыга бит инде. Дөрес бит? Әйе, тормышым ничек шул концертлар, концертлар, яңа җырлар. Бөтен җиргә Алтын Барс белән йөри башладың шунда. Әйе. А? Әйе. Менә үзеңнең иҗатыңда иң кадерле җыр сиңа бармы шунда? Менә иң кадерле җыр, иң яратып башкара торган җыр. Бәлки ул син башкарган беренче җыр, ә? Сагындым авылны. Сагындым авылны. Җырлап бирә аласыңмы син хәзер? Мәсәлән, сорасак, Айрат Сафин беренче тапкыр Татмус ТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруында Сагындым авылымны. Юк, бездә микрофон яхшырак бар. Яхшырак микрофон бездә бар. Юк, юк. О. Менә микрофон. Элек бит инде шулай расческа тотып җырлаган әйе. Куш, куш яме. Миңа бер музыкальный инструмент, может быть, бар. Сиңамы? Белмим, андый трещот булса гына шакылдап торсаң. Әйдә. 3, 4. Сагындым, сагындым авылымным, ямь-яшел чирәмле урамы. Шул урам буйлатып, кайтканы да уйланып, яшьлеккә кайтканы күк буламы? Шул урам буйлатып, кайтканы да уйланып, яшьлеккә кайткан күк буламы? Эй, молодец, рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Яхшы, яхшы микрофон. Шур. Зенхайзер. Шур бу, шур. Инде без монда сөйләштек, давай поженимся да турында шулай бит. Әлбәттә инде безгә без карап торабыз, егетләрнең кулларында балдаклары юк. Юк. Аш бүлмәсенә без аларны салып керәбез диләр. Ләкин башка прибамбаслар күп. Мин алар турында сорамыйм хәзер менә бу теге. Америка солдатлары тага торган әйберләр турында түгел соравым, ә сезнең бармакка тага торган балдак һәм гаилә хәлегез. Барыбер ничек булса без беләбез син гаилә хәле өйләнгән икәнне дә җегетләр, әйме? Күп кенә яшәргә тырышсагыз да. А? Гаиләбез өйдә көтеп тора безне. Да. Хәзерге вакытта менә телевизордан карыйлар әле. Сәлам әйтсәң дә була. Сәлам. Сәлам. Матурым. Исемен әйтмисеңме? Әйтмим. Ә, исемен әйтмим. Без беләбез инде гәҗитләрдә язылар бит, вакытта шаулады бит инде аны теге туйлар үткәне дә инде барысы да. Шул газетларны. Менә күрдегезме, газетларны укыгыз, шуннан барысын да белегез. Һәм күреп торам, җегетләр, бигрәк тә Радик, син бит аш бүлмәсенә пешерергә кермисең бугай. Син ашарга гына керәсең кебек. Инде вакыт бик тыгыз җитми, мин в основном ашыйм или кафеларда, да. Хатыным пешерә, үзем белән бирә. Ашарга. Ашарга, әйе, студиягә. Син өйдән киләсең. Өйдән алып контейнерлар белән. Контейнерлар, да, положено все. Төшке ашка, монысы кичке ашка, әйе. Әйе, Утырыша, рәхмәт. Мәтрүшкәле чәй. Чәй инде бездә студияда бар. Бар, да. Без бик соң кайтабыз, шуңа күрә. Студия менә синең безгә обед полноценный кирәк. А, бергә. Син дә Радик хатны җибәргәнне ашыйсыңмы? Юк, Сиңа үзеңнеке аерып җибәрәләрме биреп? Әгәр нәрсә булса, допустим, ну, җибәрмәсәләр, то без үзебез пешерәбез. О, студияда. Безнең анда кухня бар, мини кухня. А бу студия кемнеке? Синең үзеңнекеме ул, үзебезнекеме? Әйе. Әллә син арендага? DJ Радик студия атала. Килегез кунакка. Анда син тавыш яздырасың, аранжировкалар үзең. Анда бөтен нәрсә, анда и репетиционный база бар, көзгеләр белән. Анда биергә дә була. Без анда танцыларны, биюләрне куябыз, да. Анда барабаннар, гитаралар, бөтенесе бар. Бөтен нәрсә. Бөтен нәрсә, репетиция. Шуңа күрә татар артистлары DJ Радикка барып, репетициясе күпкә арзангарак чыгачак. Монда Казанда репетиция ясаган. Килегез безгә. Безгә скидка ташламалар буладыр бит инде. Була. Рәхмәт. ТНТВ-дан әйтегез. Әйе, сезнең пароль Татмус ТВ, если ты. Әле бу мастиканы бутадык, әле кирәк 5 минутка холодильникка куеп. Шулаймы? Катсын өченме? Каткан була аннан соң. Бер цәк кенә ката да, аннан соң без аны чыгарабыз да монда теге. Тегеләй болай, тегеләй болай итәбез. Берсәк, берсәк. Берсәк кенә итәбез дә, аны теге тортка аннан соң итәбез. Э? Точно. Әйе, шулай. Җәябез. Әйе, шулай шул. Ашыйбыз. Әлдә теге ни? Ни? Цвет. Ә, төсе. Төсен Ә, кирәк. төсен дә кирәк. Төсен кирәк. Ну, это процесс будет Өч аннан төс соң. анда була. Өч төс булачак. Әйе. Пока секрет. Да. Нинди төс икәнен шуңа җәмәгать хәзер күрерсез беренче. Соңрак. Әйдә, без аны суыткычка тыгып куйык. Син Минеке- башка нәрсә эшләтер, син беләсеңме? Син Радикка булыш әле, әйдә. Минеке бик сочный булып чыга. Син Радикка булыш. Әфлисун белән тавык хәзер сок Радик үзе җибәрәбез. Юк, гадәттә җәмәгать бу эшне аны 5 минутта эшләп була. Радик, син Юк, малай, мин- синдә талант, беләсеңме? Да, Бу берне сузу, менә бу процессны Конечно, сузу, бу процесс. зур талант чынлап та. Син безгә талант дигәннән сөйләй аласың. Син бит әле кинода да төшкән икән ул җегет. Әйе. Кем? Син? А. Нинди кинода төшкәнсең? Ләбүв турында. Мәхәббәт ул йөрәк эше. Әйе. Гаяр Нуриманов режиссер. Татарча булдымы ул? Анда ярты яртысы Татарча, татарча, татарча. яртысы да, Мәскәү татарлар. Мәскәү татарларының киносы инде. Бу Әйе. сез бу кино каядыр киң прокатка чыктымы соң? Широкий прокат. Чыкты. Чыкты. Зур шәһәрләрдә прокатта иде. А купилмы үзен? Ну, ансы мин белмим. Ул турыда Минеке- миңа гонорар түләмәделәр. Миңа түләделәр. Ничек анда Прокат, прокат. ул минем эшем түгел. Яра. Режиссерның. Хәзер иң мөһиме сезнең гастрольләр турында. Менә сез гастрольләргә чыкмакчы буласыз. Әйе. Аны тактада кисеп була. Яра, шулай кисем дә ярыйсың. Әз генә шунда. Тура. Мәскәүләргә жарыйм чыгып торасызлар. Башкортстан якларына барабыз. Февраль. Иң беренче булып нигәдер без Башкортстаннан башларга булдыгыз. Әйе, Үзегезнең Уфада. гастрольләр. Бу әле сезнең беренче гастрольләр шундый зур. Башкортостан, Башкортстанда беренче. Аннан соң Татарстанга да киләчәксезме? Алла бирсә, әлбәттә. Ә үзегездә каядыр анда, үзегезнең якларда гастрольләр? Анда һәр елны Һәр ел. уздырабыз гастроль. Сез районнар буенча анда йөрисезме? Тур. Әйе, шәһәрләрдә, районнарда, авылларда да. Туган якта. Әйе, Туган якта бушка ясыйсыз. Һәр ел, һәр ел туган якта. Сабантуйларда да. Сабантуйларда. Туйлар, юбилейлар, корпоративлар, безнең телефон номеры бар, Инстаграмда. Недорого. Язылыгыз, лайклар куегыз. Нет, дорого. Шулай. Я гастрольдә сезнең иң кызыгы нәрсә булачак концерт программагызда? Нәрсә? Нәрсәсе белән аерылып торачак сезнең концерт программасы башкалардан менә? Инде Мәскәүләр килә анда, көзгеләр куеп алар, репетиция ясаганнар бит инде. Без әзерлибез шоу-программаны лазер белән. Бу лазер. Лазер шоу булачак. Яңа әйбер. Ну, яңа түгел инде, татар татарлар өчен. Татарлар өчен яңа. Без әле күрмәгән җәмәгать. Күрерсез. Шул лазер шоу, җырлар. Җырлар без безлә. Ничә сәгатьлек программа булачак? Ну, стандартный программа. Программа 2,5. 2,5 сәгать. Перерыв белән. Бүләк. Бүләкләр булачак. Бүләкләрне әзерлибез. Кунакларга. Бу төрле логотиплар монда, футболкалар, логотип төшерелгән бейсболкалар. Әйтегез, әйтегез. Менә шундый әйберләр, сәгать. Юк, без әзерләдек компакт-дискларны юбилейный. Һәм санын бәддермә. Бөтенесе бар. MP3, MP3-да бөтен бөтенесе. Бөтен җырлар. Бөтен җырлар. Ничә ничәнче елныкы? Әйе, 95 елдан башлап, сез туган елдан. Әйе. Хәзерге көнгә кадәр барлык җырлар да кергән ди. Дуслар, тәмле көрәшебез менә шул кызганнан кыза һәм беләсеңме, Айрат зур эш эшләде сиңа яфракларны. О, рәхмәт, кисеп зур бирде. Айрат. Выручил. Син мәңге онытма аның бу эшен, яме. Әйдә, синең булгандыр инде ул тавыгың. Так, приступим. Тавык Әйдә, мастика. Сочный булды. Әйдә, иң кызыгын күрсәт әле. Булдымы? Син хәзер камыр басасың монда. Камыр шикелле ул була. Әйе, шул күреп торам. Такая. Әйе, бушат инде шунда. Ща, ща, подожди. А, бу җәмәгать он түгел, бу кабатлап әйтәбез, бу шикәр пудрасы. Давай, Булат, монда сал. Марсель, кирәкме? Күпме соң бер сәк? Сал, сал, бераз гына. Бер, ике. Тагын, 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 әйе. Хәзер иң кызыгы булачак. Менә мин беренче тапкыр кердем. Ага. Так. Радик, синең эшең беттеме инде? Әйе, монда күбрәк булды. Күбрәк булдымы? Асын үзең белән алып китерсең, яме Мәскәүгә. Ә? Тагын помидор калды. Әйдә, күрсәт иң кызыгын. Безгә бит әле моны буйысы да бар дим синдер тезләргә. Ага. Ә син моны уклау белән җәясеңмени? Соңрак. Даже пока еще. Ничә минут вакытың узачак синең моңа? Берсәк, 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 бер Берсәк сәгать кенә, кала. берсәк кенә. Ә? Ярар. Да. Лимонныкы теге ни. Ага, әйе. Тышы Косточка. Ярар. Алып куям, кирәк түгел. Кызлар, әле тагын мин шундый бер мәгълүматка ия. Күптән түгел генә Корстонда бу яңа елда хәтле булган хәл бит инде. Әйе. Яшьләр форумы узды, Мәскәү, Татарстан яшьләре форумы. Форумы. Һәм сезгә анда медаль дә биргәннәр дип. Әйе, анда Әйе. безнең махсус президентыбыз булды. Миннеханов Рустам Нургалиевич. Да. Вот безгә дүрт медаль миңа. Сиңа дүрт медаль, аңа берәү булдымы соң? Өч. Өчме? Әйе. Миңа Ничә аңа дүрт, сиңа өч. Мин анда, чөнки мин анда режиссер булып, ну, Әйе, булдым. да, Шул да. программаны әзерләдем, әзерләдем. Вот, ну, чыгыш ясадык заодно. Җырладыгыз. Җырладык. Төп максаты нәрсәдә иде инде? Менә бу форумның дип әйтик. Ну, яшьләрне берләштерү. Шулай Ике шәһәр яшьләре. Әйе, Казан һәм Мәскәү. Берләштеләрме? Әйе. Менә килдек без. Килдек без. Без дә килдек, Казанга. шуның нәтиҗәсе. Без дә, ну, җегетләр, мин сезгә медаль бирә алам шулай ук. Помидордан ясап бирә алам кирәк булса. Кирәк икән кызыл борыч, лимон һәм менә бу мастикадан. О. Айрат, ну син өйдә дә шулай кыланасыңмы? Беләсеңме шулай эшли беләсеңме? Белә, белә. Әллә монда безнең тапшыру өчен генә шулай өйрәнеп килдеңме? Так, өч өлешкә кистең. Әле бүләбез өч. Өлешкә. Өлешкә. Аннан инде хәзер төс Буйыбыз. Буйыбыз, да. Хәзер төскә. буйыбызмы? Бу бер төс кала ак. Ага. Бесен Аны алып куй, яра буяла күрмәсен. Бармы? Аят, менә сиңа бу савытка салып тор. Агын яме, ансы буя алмасын. Агында. Агында. Әле монда. Берсен эшләп күрсәт әле менә, әйдә. Син ырынма, яме. Тагын малый бергә. Әйдә, берсен эшләп күрсәт инде. Монда Айрат куябыз күрсәт. берне. Әле Төс Так. кирәк. Тоз, әнә тоз бар. Юк, төс, төс. Ә төс. Төс. Мин тоз кирәк дигән шәй. Менә яшел, менә кызыл, сайла берәрсен. Әйдә. Әйдә, яшелдән башлыйк. Яшелдән башлыйк. Мөселманнар төсе. Так. Җиткән. Бу җәмәгать яшел төсне бирә безгә, үзегез беләсез, зеленка дигән әйбер менә. Балаларда ветрянка булганда сезләр яисә. Зеленка салма күрмәгез. Бу җәмәгать әйе. Русчасы пищевая краска. Әйе. Так, шуннан. Шуннан шулай. Җан килеп чыга. Тагын салырга да бәлки. Юк, юк. Не Җиткән. асыласың син? Теперь мешаем. Әле ул әйләнә. Ә, әйләнә. Яра, әйдә әйләнсен бер ярты сәгать. Сүндереп торыйк камераны. Бәлкем күбрәк кирәктер. Ага, а, яшел төскә керә башлады. Не спешите. Әйдә бераз тагын, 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 тагын. Я, ә гомумән син нәрсә пешерә беләсең? Ярар, аңладык, Радик пешерә белми. Мин тәмле ризыклар. Нәрсә килеп чыга синең бик оста? Тортлар. Теләмә инде. Мин яратам шундый тортлар эшләргә. Ә, нинди? А? Кондитерские изделия. Кондитерский, да, изделия. Синең өйдә хатын әзерләми, син үзең. Ну, юк, хатын да эшли. Әзерли. Эшләтә бугай ул сине. Эшләтә. Эшләттерә. Радик, сине кунакка чакырганда син үзең ясап торт алып барасың инде кадер. Без бит хәзер өйрәндек, без кадер кереп торт сатып алабыз. Син Радик дустыма үзем ясап киләм дип шулай. Төрле төсләр алып ясап, а? Әйе, шулай. Бернинди плов кебек бер нормальный ризык пешерә беләсеңме? Юк. Белә. Җәмәгать шулай Мәскәүдә. Төрле тәмле әйберләр генә ашап яталар. Пластилин шул. Ага, булды. Хоп. Димәк, без моны хәзер матур итеп Әйе. Бер төзәчәкбез. Шулай бит? Менә җәмәгать инде күреп торасыз сез, мастика бер мастика яшел төскә керде, икенчесе хәзер икенче кызыл төскә керәчәк. Кызыл. Һәм ак төстә бар нәрсә килеп чыкканын инде без әлбәттә сез менә күрербез берничә минуттан. Ләкин безнең вакытыбыз бетеп китте, кызганыч. Аллага шөкер, 45 минут эчендә Радик салат та ясап өлгерде. Ә, соус та кирәкме? Тондыр. Бераз гына. А! Күп булды түгелме соң бу? Күп түгел. Аннары тагы нәрсә? А, сок. Ага. Свежий. Ой, кара син анчык. Замедленный газ төшерегез. Төшерәбез, төшерәбез. Төшерәбез без барысын да. Дуслар, әле аңлагансыздыр, дегустатор бүген мин булачакмын, шуңа әйдәгез хәзергә тәмле көрәшебездә реклама карыйк. Я, җегетләр, тәмаммы? Әйе, всё. Әйе. Менә шулай иттереп, ТМТВ Татмуз ТВ телеканалы өчен махсус Татарстанлар, Казанлар өчен дип әзерләнгән торт әзер. ТМТВ, Әйдә, ТМТВ, ТМТВ, ТМТВ. рәхмәт. Яңа төсләр, MTV. яңа тортлар. Рәхмәт, Радик, син бар үз урыныңа, син монда кеше эшләгән эшне үзеңә үзеңә ябыштырып куйма әле, җәме? Торт, вай, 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 вай. Әйдә, макта инде. Бу торт. Этот торт, бу торт эшләгән шулай. Искиткеч мактадың. Ләкин бездә шулай өйрәтеп үстерделәр мине балачактан ук татлы баллы әйберләрне десертка калдырырга. Шуңа күрә без башлыйбыз салатыннан. Менә бу салатның исеме Исеме юк аныкы. Ничек инде юк? Мәскәүдән килеп ничек? Мәскәүдә исемсез тортлар булмый бит инде ул. Радик. Әйдә уйлап чыгар, менә уйлап чыгар. Нәрсә, нәрсә дигән? Тавыклы Инде инде, әйдә. Салат. Берәр төрле, әйбәт, яхшы. Мәсәлән, берәр инде микс анда. Син давай. DJ Радик микс. Шулай? Моны сал, моны сал. Нәрсә? Моны сал, бу нәрсә соң моны? Мякоть. Апельсин. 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 Син аны кулың белән Яшел, сыкмагансыңдыр бит? яшел, яшелне салма. Җитәр. Яшел, яшелдән кирәк. Радик, кыланма, кыланма. Авокадо. Яшелне кирәк. Авокадо бада ашадым бит мин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нәрсә дип аталды инде бу? DJ Радик Микс. Кыланма. Сал тагын да. Я не юк. Я не юк. Юк, юк. Күп саласың, менә бу яшелне сал Не инде. скромничай, не скромничай, давай. Күренә бит, күренә бит. Нәрсә күренә? Син Мин аны хәтта аша. ашый. Мин камера сүндергәч ашыйм моны. Булды, булды, җитә. Радик, Радик, булды, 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 Миңа жәл рәхмәт. түгел. Аңлыйм, Аша. аңлыйм. Бик юмарт кеше син. Ярар, тортның исеме булма, дөресрәге салатның исеме булмады. Бисмилла. А? Бу ничек? Ашарлык. Ашарлык Кенә кына. сәер булмасын, ашарлык. Вот шуны ашыйм. Авокадом пешеп чыкмаган бераз. Калганы бик яхшы пешкән. Авокадо монда свежий. Апельсин белән тавык бик әйбәт. Менә бу яңа. Сочный булды. Чөнки күреп торам бераз. Сөякләре дә бар тавыкның. Мәскәүдә шулай ашыйлар икән тавыкны. Тавыкны сөякле килеш салалар. Шулай, ит. Радик булган, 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 булган. Яхшы. Ашарлык, ашарлык бик тәмле дә килеп чыккан, хәтта ки. Молодец. Вот, Бу синең, сразу Э, әзерләп Гомерендә беренче тапкыр ясаган салат белән Беренче. DJ Радик. Беренче тапкыр түгел. Түгел? Түгел? Түгел. Түгелме? Түгел, түгел. Түгел. Түгел, түгел. Менә татар каны э, кертә башлаганнар. Шуңа татарча сөйләшә башлады. Так. Ничек менә, ничек Миха? Син нигә шулай дип ясадың моны? Ничек минем кулым күтәрелсен моны кисәргә? Татарстан флагы. Бик рәхәтләнеп, бик теләп. Әйдә үзең кис. Юк, син кисәсең. Син, син, Монда әйе. Сиңа бөтен ответственность. Э, Бу әйбер бөтен нәрсә судка китсә, Булат кисте. Да, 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 так что мин. Бисмиллаһир рахманир рахим. Менә кырыйдан алабыз, шөйттереп. Бераз гына яшел дә эләксен, агы да. Я мотор менә бу килешен. Так. Вот. Так. Менә шундый. Сезнең чәй дә бармы соң? Чәй, син бездә чәй. Чәй, ә? Так. Коржигыз. Ничек була? Йомшак. Мин мастикасына кагылмамдыр инде, яме? Мастикасын сез ашарсыз. Ләкин чәй эчеп куясы килә. Адя, куй. Куй ди. Куй чәй. Куйыгыз редакторлар. Чәй. Хәзер чәй эчәбез. Бик тәмле булган, э, молодец. Моның хәтле булдырысын мин ышанмаган идем мин. Ә, Дип ясаулары, бизәлешләре, ТМТV. Менә фотога да төшерергә кирәк. Оныттык фотога төшерергә, яме хәзер фотога төшәбез. Сөйләштекме? Ә, синең салат, молодец, шулай ук. Булган. Рәхмәт, рәхмәт, яхшы сүзләр. Җылы сүзләрегә дигән. Җылы сүз. Эм, Җәмәгать, шуның белән безнең бүгенге эшебез тәмам. Аллага шөкер. Мәскәү җегетләре, Мәскәү кунаклары, мәскәүский рецептлар күрсәттеләр безгә бүген. Салат ясап, э, DJ Радик, Айрат Сафин. Инде Ач сез шуның калмадым, хәтле да? Мәскәүдән хәтле килгәч, без сезне буш куллар белән җибәрә алмыйбыз. Э, Сезгә бик кирәк булачак. Мин беләм, сез гастрольләрдә э, бик озак йөреп кайтачаксыз. Э, Гастрольләрдә йөреп кайтканчы, башта кастрюльне э, дөресрәге менә бу табаны җибәрегез, яме? Сезне каршы алсыннар өчен менә шул таба белән. Ага. Тәмле пешереп, м, сезнең өйдәгеләр Шуңа безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп искиткеч яхшы э, антипригарный сезгә аңлашылсын өчен татарча әйтеп тормыйм инде, ябышмый торган менә бу табалар мәрмәр өслекле ан- э, мраморным покрытием дигән. То, что надо миңа. Әйе, менә сиңа беренчесе. Радик. Шундый ук таба сиңа, сезнең гаиләгә. Айрат. Котлыйбыз чын күңелдән. Рәхмәт бик зур. Рәхәтләнеп 8 мартка җәмәгатьләрегезгә инде бүләк бирмәсәгез дә була. Менә бу бүләк иң яхшысы булачак. Сөйләштекме? Зур рәхмәт, Булат. Әйе, кабул итеп алыгыз һәм э, гомумән э, Кукмара табаларын сайлаганда аларның менә астына карар кирәк, менә төбенә шулай. Карыйсыз җегетләр, әйме? Сез әйтәм, менә бер лайфхак тагын бер сәбәбенә. Андый Кукмара дигән логотибы булырга тиеш. Ага. Чөнки сезне Мәскәүдә нәрсә генә сатмыйлар анда. Сез дөрес табалар алыгыз, яме? Дөрес табалар, дөрес кастрюльләр. Э, Мәскәүдә тапмасагыз, безгә килегез. Бездән төяп китегез. Рәхмәт спонсорыбызга. Я, сезнең тамашачыларга теләкләрегез бәлкем бардыр, бәлкем туган якларга сәламнәр, Сафаҗан якларында, Мәскәү. Кем башлый? Дуслар, бик зур рәхмәт сезгә, чын күңелдән э, инде телим сезгә бәхет, исәнлек, саулык. Күп ашамагыз. Ашларыгыз тәмле Кыса булсын. Безнең якларга зур сәлам, Мәскәүгә, Нижгар татарларына, э, Казан дусларыма, э, Булат, сиңа аерым рәхмәт. ТНТВ телеканалына, телеканалга рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә сүзне тыңлап килгән өчен. Инде иҗади уңышлар, әлбәттә, концертларыгыз шаулап гөрләп узсын, Башкортстанда башланып, безгә килеп, аннан соң бөтен дөньяны яулап, э, Грэмми премияләренә хәтле барып җитәргә язсын, Алла бирсә. Бирсен Ходай. Яме, бирсен Ходай. А дуслар, э, сезгә бик зур рәхмәт э, безнең тапшыруны башыннан ахырына хәтле күзәткән өчен. Э, Тәмле яшик, тәмле ашык һәм инде тәмле көрәшне Татмус ТВ телеканалында атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз, дуслар.